Исәнмесез. Чит илләрдән бер-ике яңалык. Кытайларга 3 бала тудырырга ниһаять рөхсәт иттеләр. Кызык бу дөнья. Һәр илнең үз проблемасы. 2015 елга кадәр алар бер бала, бер гаилә дигән тәртип буенча яшәделәр. Моны хәтта лозунг иттеләр. Аннары икенче бала тудырырга рөхсәт ителде. Менә хәзер өченчене. Третьим будешь? Испания почтасы менә шушындый маркалар чыгарган. Уважаемые знатоки, внимание, вопрос. Бу ни бу? Бу төсләр кешенең тән төсләрен аңлата. Раса буенча дискриминациягә каршы шундый акция. Әмма маркаларга бәяне төрлечә куйганнар. Тагын булмады инде дискриминациясез генә. Румыниядә кешеләрне спортка җәлеп итүнең шәп ысулын уйлап тапканнар. Шушы автомат каршында 20 тапкыр шүгәләсәң, ул сиңа автобуска бушлай билет бирә. Үзеңә булмаса, кешегә ярдәм итә аласың. Элек әбиләрне юл аркылы чыгаралар иде. Хәзер 20 тапкыр шүгәләп, берәр әбигә билет алып бирергә мөмкинсең. Спасибо, я поставил. Унитаз һәм раковина чистарту товарлары җитештерүче дөнья күләм танылган бер бренд кызыклы гына бәйге оештырган. Иң шыксыз мәктәп бәдрәфләрен барлаган алар. Чәчне үрә торгызырлык фотолары белән иң күп тавыш җыйган 6 мәктәпнең бәдрәфләрен бушлай ремонтлаячаклар. Бүләк шул булыр. Как из туалета выйдет, полчаса зайти невозможно. Глаза режет. Продолжайте вести наблюдение. Бу бәйгегә ничек карарга да белмәссең. Бер яктан бушлай ремонт яхшы бит инде, ә икенче яктан гәрлек. Ә иң куркынычы директорга. Ура, безнең бәдрәф иң начар дип танылды һәм анда бушлай ремонт ясаячаклар дип шантланган арада кабинетында телефон шалтырый, ранодан шалтыраталар. Калганын инде үзегез беләсез. Какой позор! Какой позор! Клянусь честным словом, Майкл, на весь район, на весь район! Бу атнаны балалар көнен бәйрәм иттек. Ә Дәүләт Думасында иң балажанлы депутат кем? Дөрес. Инде әйткәнемчә, күңелсез була башласа, аренага Жириновскийны җибәрәләр. Җибәрегез. Назовем это День детства. И возраст продлим. Давайте детьми будут считаться те, кому до 30 лет. Они ничего не соображают до 30 лет, они все дети. 30 яшькә кадәр бөтен кешене бала дип саныйк ди рәхмәт төшкере. Ә 70-тән артканнарны өлкән буын. Ә 30-дан 70-кә кадәр урта буын. Алар җир җимертеп эшләргә тиеш ди 75 яшьлек Вольфыч. Геннадий Андреевичны ул бу көнне умарта карарга җибәрде, ә үзе паркка балаларны котларга китте. Котларга дип һәр кайсының авызына мороженое тыгып чыгарга. Геннадий Андреевич на пасеку пойдет, а я поеду в парк Сокольники к детям. Каждому силой впихну по 2 пачки мороженого. Детям мороженое!